Сәлам, шаян җәяүлеләр, машина йөртүчеләр һәм велосипедчылар! Әйе, әйе, велосипедлы билгеләрне өйрәнәбез. Сезнең белән инспектор Самат. Башлыйбыз! Хәтерлисезме бу билгене? Бу велосипедчы юлы. Хәзер аның киресе белән танышабыз. Велосипед билгесе ак фонда һәм кызыл тасма белән уратылган булса, сак булыгыз. Димәк, әлеге җирдә велосипедта йөрү тыелган. Шулай ук әлеге билге мопедларга да кагыла. Әгәр велосипед өчпочмак эчендә икән, велосипед һәм җәяүле юлы гади велосипед юлы кишесә. Беләсегез килсә, велосипедчыга машиналар белән бер юлда йөрергә ярый. Ләкин теләсә кайсы җирдә түгел. Бу билге велосипедчы полосасы булган юл дип атала. Анда ике ук ясалган, кечерәге велосипедларга, ә зуррагы машиналарга. Игътибар! Велосипед юнәлеше машиналар агымына каршы булырга тиеш. Бу юл тәмамланган җирдә билге кызыл сызык белән була. Әлеге билгеләр зур юлларда һәм трассаларда бик еш күренә. Барысы җиңел бугай, өйрәнгәннәрне ныгытыйк! Әлеге билге булганда велосипедчы юлда йөри аламы? Әлбәттә, юк. Бу тыюлу билгесе. Кайсы билге булганда велосипед һәм машина бер юлдан барала? Әйе, ике уклы билге. Бүгенгә шулар иде, шаяннар. Юл билгеләре белән дус булсак, алар безгә һәрвакыт ярдәмгә килер. Хуш-хуш!